Сез, хәерле көн. Шулай башлыйм сүземне. Татар кызы Алия дип таныштырам мин сезне. Таныш булыйк, мин Галиева Алия Айрат кызы. Мин 1998 елның 30 июлендә Ярчалы шәһәрендә туганмын. Бала чагым, үсмер елларым гүзәл табигатьле, калын урманнарга, сихри елга күлләргә, киң болыннарга бай булган Иркәнәш авылында үтте. Гаиләбездә мин әти-әниемнең бердән-бер яраткан кызлары булсам да, иркә бала булмадым. Яшьтән үк әти-әниемә кулымнан килгән кадәр ярдәм итәргә тырыштым. Алар да үз чиратларында миндә туган ягыма, туган телемә хезмәткә карата мәхәббәт тәрбияләргә тырыштылар. Туган телемне хөрмәт итмичә мөмкин дә түгел, чөнки әнием дә, әбием дә күп еллар мәктәптә укучыларга татар теленнән белем бирделәр. Димәк, бу орлыклар минем күңелемә яшьтән үк салынган. Балалар бакчасында тәрбияләнгәннән соң, мин 2005 елда Иркәнәш урта мәктәбенә 1 сыйныфка укырга кердем. 8 сыйныфтан соң укуымны Татар мөшигесе урта мәктәбендә дәвам иттем. Мәктәптә уку елларында мин туган авылымның мәчетенә Рәис хәзрәт җитәкчелегендә дини белем алып, районыбызда төрле конкурсларда катнашырга да вакыт таптым. Рәис хәзрәтне без яратып, үз итеп Мулла бабай дип йөрттек. Миндә динебезгә карата хөрмәт, ихтирам тәрбияләде. Әтием Айрат, оста гармунчы, җырчы, заманында район сәхнәләрендә чыгыш ясаган. Әнием дә җырларга, биергә ярата. Алардан күчкән талант мине дә җырга-моңга гашыйк итте. Һәм Иркәнәш мәдәният йортында эшләп килүче вокал түгәрәгенә алып килде. Бу сәләтем миңа авылыбызның гына түгел, хәтта районыбызның сәхнәләренә дә менәргә этәргеч бирде. 2016 елда Татар мөшигесе урта мәктәбен уңышлы тәмамлап, Казан Федераль университетының Алабуга институтында дәвам иттем. Бүгенге көндә аның халык хуҗалыгы тармакларында экономика һәм идарә итү факультетын тәмамлап, белгечлегем буенча эшлим. Татар халкының бик күңелле бәйрәмнәре, бай гореф-гадәтләре һәм йолалары бар. Мәсәлән, ел фасылларына бәйле Сабан туй, Нәүрүз, Сөмбелә, Яңа ел, Карга боткасы бәйрәмнәре, Ислам диненә бәйле Корбан гаете һәм Рамазан бәйрәмнәре, йолаларга бәйле Каз өмәсе, балага исем кушу, яңгыр теләү, орлык чыгару һәм башкалар. Еллар үткән саен бу бәйрәмнәр яңара, аларның формалары үзгәрә һәм эчтәлекләре тулылана. Хәзер үзем сезгә милли йолаларыбызның берсен тәкъдим итәм. Ул яшь киленгә су юлын күрсәтү.